Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Комплексларны төзекләндерүгә 700 меңгә якын акча бирәләр. Шәһәрдә иң яхшы җирле үзидарә рәисе конкурсына гаризалар кабул ителә. Кайнар су урынына җылымса, 22-дә 15 йортындагыларның мөрәҗәгатенә кайчан җавап булыр? 120 катнашучы һәм 180-нән артык эш. Шоу картиналар галереясында ел рәссамы бәйгесе узды. Тулырак Эльвина Андрова сюжетында. 25 гыйнварда студентлар көне билгеләп үтелә. 1755 елда бу көнне Мәскәү университетын гамәлгә кую турында указ чыга һәм бу дата рәсми университет көне була. 2005 елдан башлап аны рәсми рәвештә студентлар көне дип атый башлыйлар. Чаллы студентларын шәһәр мэры Наил Мәхдиев котлады. Эльвина Андрова дәвам итә. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев үздә кайчандыр студент булган. Ул очрашуда Ленинградта укыган турында сөйләде. Стипендия алган студентлар төзелеш отрядында эшләгән, активист студентлар советы рәисе урынбасары булган, ырымнарга ышанган. Кыскасы, студентның көннәре тыгыз һәм күңелле булган. Не брились. Но это как, вы замечаете, хоккеисты играют, особенно когда уже плей-офф выходит, для того, чтобы удачу не вспугнуть, обычно завтра экзамен. Утром узнаем, какой экзамен. Если китайский язык, то учим. Студент шокта тагын бер күркәм күренеш иҗат коллективларында катнашу. Яшьләр узак әзерләнгән, ә хәзер хис кичерешләре һәм хатирәләре белән уртаклашалар. Безнең университетта студент тормышы гөрле. Укудан тыш без төрле конкурсларда катнашабыз, спорт белән дә шөгыльләнәбез. Гомумән безгә бик ныгышый. Минем студент тормышы эмоциональ. Без күпчелек мероприятияларына бу университетта оештырабыз, үзебез анда катнашабыз һәм чынлап әйткәндә һәрбер булачак студентларга, хәзерге уку йортларында укый торган студентларга мин безнең кебек булган студент тормышын теләймен. Бәйрәмдә Франциядән килгән студентлар да катнашты. Алар шулы мәктәпләрен ошаткан. Pas dans notre région. Plus à Paris. Город, в котором они живут, очень маленький, поэтому там таких школ нет. Но в Париже, в крупных городах, да. Шәһәр мэры комплексы тикшерүләр лабораториясе белән танышты. Биредә үзенчәлекле балалар белән эшләргә мөмкинлек бирүче махсус җиһазлар бар. Наил Мәхдиевне бигрәк тә һөнәри вектор проекты кызыксындырды. Бу балаларның эшче һөнәрләргә сәләтен күрсәтергә ярдәм итә торган программа. 39 һәм 42 мәктәпләрдә әлеге проект кысаларында диагностика уздырганнар инде. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Бу елдан 3 һәм аннан күбрәк балалары булган гаиләләр балалар бакчалары өчен түләүдән азат ителә. Бу кеше башына уртача кереме яшәү минимумыннан түбәнрәк булган күп балалы гаиләләргә кагыла. Түләү өлешенә компенсация алучы гаиләләргә ташламалар автомат рәвештә исәпләнәчәк, калганнарга яшәү урыны буенча компенсация түләү бүлегенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Моннан тыш, республика президенты инициативасы буенча Татарстанда тагын берничә яңа түләү кертелде. Бу 5 һәм аннан да күбрәк балалы гаиләләргә ай сайын түләнә торган пособие. Моннан тыш, кеше башына уртача кереме яшәү минимумыннан түбәнрәк булган гаиләләр хәзер 3 яшькә кадәрге балалар өчен елына даруларга 10 000 сумлык электрон сертификат ала. Кайнар урынына җылы су ага. 22-дә 15 йортында яшәүчеләр дә шуңа зарлана. Соңгы еллар дәвамында кайнар су тарифлары буенча җылымса су өчен түләргә туры килә ди шәһәрдәшләр. Семена Лилия Гатина дәвам итә. Вот такая картина продолжается у нас постоянно. Вот горячая вода, вместо горячей идет теплая вода. Данил гаиләсе 22-дә 15 йортында 30 елдан артык яши. Су белән проблемалар 3 ел элек башланган. Открываю горячую воду, а там ее нет, там теплая вода. И сколько бы я не мыла, не открытая была вода, все равно она не горячеет, она только теплая и все. Обращались мы уже в ЖЭК несколько раз. Приходят, что-нибудь сантехник подкрутит, и все буквально замирает через полдня, через день. Все опять возвращается на круги своя. Вода вот такой напор вот. Напора нет? Су белән проблема ваннада да. Геннадий Данилов бирдә кайнар су бар, әмма салкын суның игәрлеге әз ди. В ванной, значит, холодная вода очень медленно идет. Видать, трубы уже засорены. Наверное, менять надо их уже.
При капитальном ремонте их не меняли. Хезмәт күрсәтүче оешмада ел дәвамында әлеге йортта яшәүчеләрдән бер шикаять тә булмады дип аңлаттылар. По этому дому, значит, горячая вода у нас стабильна, без всяких нарушений. К нам в центральную диспетчерскую заявка не поступала. Сегодня, значит, бригада слесарей-сантехников отработают, какие, если у них есть действительно замечания. Сегодня все постараются отработать, проблемы все это решить. Торак коммуналь хезмәтләр вакытында яки сыйфатсыз күрсәтелсә, идарәче компанияга тиешле гариза белән мөрәҗәгать итәргә кирәк. Белгечләр гаризаны кабул итеп, урынга чыгарга һәм акт төзергә тиеш. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Татарстан суд приставлары 2019 елда республика бюджетін 3,8 миллиард сумга арттырды. Бу хакта республиканың министрлар кабинетында узган брифингта республиканың баш суд приставы Игорь Базуевский хәбәр итте. Узган ел Татарстан суд приставлары барлык бурычлар буенча 16 миллиард сум түләттергән. Барлыгы төрле нигезләре буенча 1,5 миллион артык эш тамамланган яки туктатылган. Алар буенча бурычлар тулысынча яисә өлешчә үтәлгән. Ведомство башлыгы билгеләп үткәнчә 1 миллионнан артык таләп тулы күләмдә үтәлгән, 300 мең кеше акрынлап үз бурычларын түли башлаган. Шоуда Татарстан Республикасының иң яхшы территориаль иҗтимагый үзидарәсе конкурсына гаризалар кабул итәләре. Ул территориаль иҗтимагый үзидарәләр эшчәнлегенең нәтиҗәлеген күтәрергә, җирле әһәмияттәге мәсьәләләрне хәл итү буенча халыкның эшлекле һәм социаль активлыгын үстерергә һәм стимуллаштырырга тиеш. Конкурс 2 этапта үтә. Беренче урын өчен грант суммасы 665 мең сум тирәсе, икенче урын өчен 500 мең сум, өченче урын өчен 430 мең сум тирәсе. Шулай 4-нче һәм 5-нче урыннар өчен дә 298 һәм 160 мең сум күләмендә акчалата бүләкләү каралган. Конкурс материаллары шәһәрнең район администрацияләрендә 30 гыйнварга кадәр кабул ителә. Картиналар галереясында ел сайын үткәрелә торган ел рәссамы шәһәр конкурсы күргәзмәсе ачылды. Ул 18-нче тапкыр уза. Шәһәрдәшләр төрле стильләрдә башкарылган уникаль әсәрләрне күрә ала. Күргәзмәдә хәбәрчебез Эльвина Андрова булып кайтты. Күргәзмәдә 120 авторның 189 эше тәкъдим ителгән. Шәһәрдәшләр танылган осталарның да, яшь рәссамнарның да әсәрләрен бәяли ала. Техника, материал, формат, стиль, тема – булар барысы да авторлар теләге. В этом году было очень много живописных произведений, много очень молодых художников, которые заявились. Действительно очень красивая, насыщенная выставка. В этом году в Большом зале 120 произведений авторов представлено. Я думаю, что она найдет свой отклик у посетителей. Стили, которые представлены здесь, самые разнообразные. Это и реалистические, и абстрактные работы, и авангардные работы. Есть новые, такое, скажем, веяние. Группа молодых художников сделали, например, серию работ в стиле стимпанк. Стимпанк стилендәге эшләр төрле материаллардан башкарыла. Күргәзмәдә традицион май, акрил, акварель белән башкарылган эшләрдән тыш, шамаилләр, пыялар рәсемнәре, шулай ук бурынгы витраж техникасында эшләр тәкъдим ителгән. Я работаю в технике Тиффани, делаю витраж. То есть берет это цветное стекло, оно режется, каждая деталька режется и оборачивается специальной лентой, а потом это паяльником паяется. Конкурсантларның эшләрен атна ахырына кадәр күрергә мөмкин. Иң яхшы әсәрләр шәһәр картиналар галереясы коллекциясенә керәчәк. Эльвина Андрова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезгә күңелле яллар теләп сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда, логопеда. Телефон в Челнах 78 09 35. Многопрофильная клиника Медхан. Это высококвалифицированные специалисты андролог, уролог, гинеколог, современная лаборатория, УЗИ органов и сосудов, процедурный кабинет. Клиника Медхан. Московский проспект 52 20А. Телефон 45 02 03.